Selam dostlar. Şana şuvarga vakit жетті. Şanga şuvarga vakit kelip жетті. Kankida şuvarga vakit kelip жетті. Uramda kar yok. Жырлауға тапшыру devam ете. Sizin bilen efirde жырлауға тапшыру Каминаның алаборisi Firdevs Temayev. Endi benim yanımda tanıtlı zirek battır oyuncularımız tura. Onlar bilen tanışıp ötek. Birinci oyuncumuz Dinar Zaripov. Yakınırak tanışır için iktibar ekranlarga. Dinar Zaripov Бейіктау районынан. Хыялы танылырга, тормышта үз артыннан эз калдырырга. Хоккей, футбол, теннис белән кызыксына. Йылдыз булыр өчен барына да әзер. Динар уйлавынча артист кеше кием сайды белергә, елмаярга һәм иң мөһиме моңа белән кеше күңеленә үтеп керергә тиеш. Бала чагыннан ук җырлый, музыкаль мәктәп тәмамлаган. Әлеге вакытта Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университетында музыка факультетында укый. Девизы: язмыш ничек язган, шулай булыр. Динар Зарипов. Динар, микрофоныңны ал, бір сұрау берем өзіңе. Кәйфілер нешек? Яхшы. Бигрәк матур костюмнар киеп келгәнсең. Менә язган шул малай. Менә артист кеше кием сайлый белергә һәм елмаерга иң мөһиме моңа белән кеше күңеленә үтеп керергә тиеш дип әйткәнсең. Бу бик матур сүзләр. Менә девиз: язмыш ничек язган шулай булыр дигән. Нигә кеше үз язмышын үзе үзгәртәләме, юкмы? Бәрбер ничек язган шулай буладыр инде, кеше ничек үзгәртсен икән. Но үзе кеше ничек уйлый, шулай бар инде ул язмыш. Ничек тырыша, но бәрбер тормыш ничек язган шулай була инде. Ярар, мин ышанам, хыялларың әйбәт, шуңа күрә тагын бер кат Динар Зарипов. Икенче уенчыбыз Айгөл Мулахметова. Якынрак танышыр өчен игътибар экраннарга. Айгөл Муллахметова, Казан кызы, кияүдә, баласы бар, музыкаль белеме юк, 12 яшьтән җырлый, хыялы зур сәхнәләрдә җырлау, хобби бала карау, тапшыруда катнашырга ире күндергән, зур сәхнәләрдә булу өчен бар нәрсәгә дә әзер. Девизы: алга, алга, бары тик алга. Кумирлары: Хания Фәрхи, Зәйнәп Фәтхетдинова, Эльмира Сулейманова. Айгөл Муллахметова. Айгөл. Урамда кар, быз, яңгыр ява. Ничек килеп җиттең? Әле карап торам экраннар артында сигән ярың белән нәниң дә килгән. Менә ничек килеп җиттең? Әйтин дә әйдә сөйләшик, танышыйк. Ирем китерде, балам белән бергә килдек. Ярар, менә иреңне бик менә карап торам, бик хөрмәтләдем әле. Бүгенге җырлау тапшыруына ирең алып килдеме? Ирең әйдәкләдеме? Әйе. Ярар, әфәрин, әфәрин. Хобби бала карау дигәнсең. Гомумән ничә бәби карарга әзер бүгенге көндә? Икәү җитә. Икәү җитә муеннан. Айгөл Муллахметова. Һәм инде өченче уенчыбыз чит ил актерлары килеп утырган диярсең, шундый матур прическалары белән Адель Шарапов. Адель Шарапов, Казан егете, хобби, бильярд уйнау, хыялы, Ford Mustang машинасын сатып алу. Йылдыз булырга теләмим, бары тик яраткан һөнәрем белән шөгыльләнергә телим. Яраткан һөнәрем җырлау дип уртаклашты Адель. Музыкаль белеме юк, иң куркканы сугыш. Шәхси тормышын сер итеп калдырды. Кумирлары: Хайдар Бегичев, Мөслим Магомаев, Ренат Ибрагимов һәм башкалар. Девизы: иртә торсаң итең пешә, соңга калсаң битең пешә. Адель Шарапов. Девиз: иртә торсаң итең пешә, соңга калсаң битең пешә. Дөрес. Димәк, син минем кебек иртәнгә 5-тә торасың. 6-да. 6-да. Миннән әле бер зәткә соңрак та җырлыйсың икән. Ярар. Менә хыял Ford Mustang машинасын сатып алу дигән. Әйе. Хыял да. Хыял. Менә бүгенге заманда Адель машина алу бит инде дефицит нәрсә түгел. Хәзер кредит дисәң, кредитка бирәләр, сода алам дисәң, сода бирәләр. Хәзер барлык җайланмалар бар дип әйтәсе килә. Шуны хәтлем кичле хыялмы нисең бу? Ничек? Ну, кичле хыялмы?
хыял бик зур. Көчле эшләргә кирәк. Ышанырга эшләргә кирәк. Ашанырга эшләргә кирәк. Адел Шарапов. Эшләргә кирәк. Танышып чыктык, инде үзебезнең Казанның иң шәп, иң текә диджей белән таныштырабыз. Сезнең каршыгызда йөрәк тибешен тизәйтә, аякларны биетә, каннарны йөгертә торган диджейбез диджей Эмиль. Birinchi o'yinni boshlab jiberamiz. Yigitlar, qizlar, siz hazırmı? Eğer de jırlovga topshiruvni ko'ragan bo'lsangiz, birinchi raund Big Godi ham Big Jingle. Eğer de siz Tatar estradasi jırchilarini yaxshi bilsangiz, har bir o'yinchiga isharki o'ynatla, siz u kiyni tinglab, tanib, kim boshqarganini, kim jırning ismini ayttirga tegish. Eğer de boshqarganin yoki jırning ismini aytsangiz, ul vaqtda bol berilmaydi. Hazır. Dinar. Bismillah aytib sendan boshlaymiz. Ketdik. DJ, muzika, studio. Aydar Galimov. Muzikani to'xtatdikmi? Yo'q. Vakıtı bitti müzikanın. Aydar Galimov, deriz. Jır, mine. Bu jirden ne işimiz biz? O'ylaymiz. Yok. Gümümen kişi bu jirden işli. G'amirlar. Jırning ismi. Dinar. Bir. İki. At çavuş atladı onu. İstetme. Mine kişi bu jirden işli. Dostun ayıttı. Bir. İki. Üç. Stop. Muzika. Yaşarga ikan yaşarga o'zingni Bileydin mi? Siz bileydiniz mi? Yarar. Dinar, keyfini bitirmeymiz, devam etemiz. Aygül bile. Adil, sen bilesin mi? Vakit bitti dostum. Zeynep Fakhreddinova. Aha. Kemanın iptaşı. Zafer Bilalov. Aha. Mine men kichkina vaqtda eng hijirlarning birisiydi. Bütün kutlovlarga, bütün yubileylarga televizordan şu, radyodan şu jırlarını bererler. Hazırda bererler, sizde yok. Hazırda jır Big Motor. Bir, iki, üç. Ömerler zaya o'tmasin. Dres, aferin. Gömürler zaya uzmasın. Zırlıyız. Dünyaların işitine ağır bulmasın. Var kanatların sığmasın. Aferin. Dinar devam etemiz. Edeğe, üçüncü jırın kaldı. Matur tavuşlu yegi jırlayanı. Tavuşu mine şemiyen, mangılı tavuşuga.
Чаллы егеті. Бек матур клибі, бір өзі отырып тұра. Ойланып, ойға батып. Жырның исімі, әлі ең бірінші жырың яңғырады бет. Шул жыр тиресінде. Танымадың? Bir, Bu jırını bir tapqır işitken yok. 2, 3, stop! Диджей. Білесіңімі, сенің білән жерде, таңларымны қаршылысыма келе. Риназ Ахметов яжисілер келе. Күлшабабыз. Ойынны давам етеміз. Айгіл кейфлер нешік. Яқшы. Бек шындай байы-бой ұтырасың, настрой байы-бой ақыры сенде бүгін. Иә. Достым, кеттік. Кейсіз мұңсыз өткен күннер ешелмеген күн бит ол. Жырың есімі? Гармон. Зілейлі группасы жырлай. Зірейлі, гармоналы келі дұскай, әфәрин. Гармон ойнап егелі, гармон ойгелі дұскай, гармон ойнап егелі. Яшақлары әфәрин. Давам етеміз. Су бойында ошақ яна. Су бойында ушақ яна, жырлай, Татарстанның халық артисті Зыхра Шарафеева. Зәкірі Шарифуллина. Шарифуллина. Әфәрин. Ушақ яна, кім қалған ушақны әфәрин. Үшінші ки ойнатабыз, бұл жыр сеңа бағышлана. Сағит Кыбашев Йылдызлар бек көп. Йылдызлар бұлай деп атала. Сағит Кыбашев. Сен шеберлерінің шебері. Әй, сен сүйден шибер! Йылдызлар көп. Әйді, бұйалы. Сайласан, матырларыңның бір көп сайласан, сізлерден шибер күстеймін, сізлеріңе тұрырып қарасан. Рәхмет, рәхмет. Айгілге көшабабыз. Адель. Әзір ме? Әзір. Кеттік. Білесің ме? Ayrılığın azapları, Ayrılmağız, ayrılmağız bulsa da sebepleri. Kanatlarını kayıran Kim zırlay? ayrılığı azapları. Кім жырлай? Asaf Valiyev, Асаф Валиев та жырлай. Кім жыршылар жырлай? мен де жырлайым. Сен де жырлайсың, татар халық жыры айырылмағыз, көл жабабыз. Айырылмағыз, көл садасы. Devam etemiz. Татарстанның халық артисті Башқұртстаннан біздің ең яратқан жыршыларымыздың бірісі. Әр вақытта өз стилінде халықша. Оның шуды зор ансамблі бар. Хания Фархи. Хания Фархи. Так.
Нина. Син Aha, birinci söz ederiz. Hazır anda yaşı sin dünyada yaşa durumda. Sin dünyada yaşadıysalar Yaşadıysalar, Konya Ferki yaşadıysalar. Eferi. Eferin. Adil, eşinci jırını oynatabız. Şoyuk jingil jır. Eğer de şundan da bilirge tiyişsin bu jırşı kızına. Gittik. Bilesin. Jır Simbarda dip atalar jır. Sin barında Simbarında. Jırşı ul zamanında Rüstem Zakirov bilen jırlap jirdi. Elvira Hayrulina. Elvira Hayrulina sin barında. Sinesi yüzlere yalgın dolu yüreğimde. Eferin Gülşahımız. Şulaytırıp bizning birinchi ilish tamam. Hazır netice yasab olamiz. Dinarda 1 bal. Oygilda 3 bal. Adilda 3 bal. Kichkinagina reklamadan so'ng ikkinchi raund keti. Eliga sponsorlarimiz bilan tanishtirib o'tdik. Bizning sponsorimiz Жужу restorani. Ул Казанның уникаль ретро-площадкасы. Кич монда иң кызыгы башлана. Тыелгысыз уен-көлке, дискотека, тематик вечеринкалар һәм күңелгә хуш танышулар. Иң мөһиме тәмле эчемлек ашамлыклар. 24 сәгатьлек кайф Жужу барда. Корсын 1-нче этаж. Күбрәк информацияны ВКонтакте официаль төркемендә, Instagram аккаунтында һәм Корсын сайтында карый аласыз. İkinci round vakti kelip de jetdi dostlar. Tertibini anlatıp ötem. Siz ekranda 7 şapmak göresiz. Her bir şapmak içinde söz yaşarılgan. Bu cümle bilgili bir jırdan alıngan bir cümle. Hazır şiratlaşıp canınız tilegen sanını aşasız. Şuşu sözge bağışlanan bir jırlaysız. Eğer jırlasanız 2 bal. Eğer de jırlay almasanız mesela siz ul jırga bağışlasanız sizge 1 bal. Eğer de gümümen cümleni ayta alsanız jırna 3 bal. Dinar dostum senden başlayıp jiberamiz. Canın neydi son tili? Canım 5. sanını tili. Neysençi? 5. 5. Aşağımız 5. sanını. Kızıl ut yandı. Kızıl ut yandı. Aygül. Köşemiz kızıl uttansın ettim. Oyun tertibi şulay. 1 sanға. Birinci, birlik işli. Haydi. Ker. Ker diyen söz. Ker sözüne jır biz. Ker kimge, ker kinne. Her kim. Her яңа көн туған сайын яратасыңмы дейсің. Ярыймы? Siz ikinci raundның lider жеңушісі. Aygül Eferi. Her yana gün doğan sayın yaratasыңмы дейсің. Әйтерсіңле сине генә сөюемне белмисең. Ходай биргән мәхәббәтне җит ятлардан ятласин. Гашык итә алдың мине, гашык итә. Aferin, aferin. Kul şababız.
Хәзер тулы йомгак ясап алабыз. Динар, әлегә синдә 1 балл, Айгөл. Синдә хәзер 6 балл, Адел 3 балл. Икенче раунд тамам, 3нче раундка күчәбез. Üçüncü rauнд vakti kilip de җитте. Üçüncü rauнд минем өчен рәхәт раунд. Утырыйм әле. Егетләр, кызлар, хәзер үзегез өйрәнеп килгән җырларны җырлыйсыз. Иң беренче башлап җибәрәбез. Динар, аңлашылганча сездән нинди җыр алып килдең? Салават Фәрхетдинов, уфтанма. Салават Фәтхетдинов, уфтанма. Каршы алыгыз, Динар Зарипов. Uфтаныма гомерләр яз кебек үтә дип, шал чәчен күрсәң дә уфтаныма. Яз килә дә китә, гомер шулай үтә. Уфтаныма, уфтаныма, уфтаныма. Яз килә дә китә, şulay öte. Uftanıma, uftanıma, uftanıma. Uftanıma bitsinin ul uzğan gümeren, uylap gülüp güne ötmegen. Sina nasip bulgan ak bəxit zor şadlık yaptıkın əli bit uzmağan. Sina nasip bulgan ak bəxit zor şadlık yaptıkın əli bit uzmağan. Uftanıma gümürler yaz kebek öte deyip, şal çeçin kürsen de uftanıma. Yaz gile de gide, gümür şulay öte. Uftanıma, uftanıma, uftanıma. Yaz gile de gide, şulay öte. Uftanıma, uftanıma, uftanıma. Uftanıma, uftanıma, uftanıma. Uftanıma, uftanıma, uftanıma. Динар Зарипов. Афарин, Динар, шундый матур җырладың, шундый матур башкардың. Инде күчәбез, Айгөл, сиңа нинди җыр алып килдең?
башкарында әшәші деген жыр жатыр. Әшәші жыры белән Айгөл каршыгызда. Егетләр, утырмыйбыз тик кенә, бийбез! Hey! Тергеннәргә бирмәм, ташламамын диеп, буларым алдың син мине. Мин синеке идем, син минеке идең, бу көн иде безнең туй көне. Әшәшә диләр белән нителиләр, очрашалар татлы иреннәр. Берәү, икәү, өчәү, барысысын ишәү, эх, минутлар мәңге түгелләр. Әшәшә диләр белән нителиләр, очрашалар татлы иреннәр. Берәү, икәү, өчәү, барысысын ишәү, эх, минутлар мәңге түгелләр. Туй күлмәген кидем, син бит такыш дидең, игнәреңә канат куйдың син. Синең белән генә үз-үземне җирдә иң бәхетле итеп тойдым мин. Әшәшә диләр белән нителиләр, очрашалар татлы иреннәр. Берәү, икәү, өчәү, барысысын ишәү, эх, минутлар мәңге түгелләр. Әшәшә диләр белән нителиләр, очрашалар татлы иреннәр. Берәү, икәү, өчәү, барысысын ишәү, эх, минутлар мәңге түгелләр. Зәңгәр күлдә йөзгән бара кошлар кебек, бәхет күлләрендә йөзик без. Бар кошлардай сайрап, туй көнендә шаулап, усын иде безнең гомеребез. Әшәшә диләр белән нителиләр, очрашалар татлы иреннәр. Берәү, икәү, өчәү, барысысын ишәү, эх, минутлар мәңге түгелләр. Әшәшә диләр белән нителиләр, очрашалар татлы иреннәр. Берәү, икәү, өчәү, барысысын ишәү, эх, минутлар мәңге түгелләр. Эх, минутлар мәңге түгелләр. Эх, минутлар мәңге түгелләр. Айгөл, әфәрин, зур рәхмәт. Егетләр, кул чабабыз, кул чабабыз, кул чабабыз. Адель, дустым, ненде жарап килдең? Рустам Яхин музыкасы, Нәби Дәүли сүзләре, син кайда идең? Син кайда идең жыры белән Адель Шарапов. Син кайда идең, кайларда йөрдең, ничек мин сине күрмәдем икән. Син торган йортна, синең урамна, ничек кенә мин белмәдем
икән Син торган йортна Синең урамына Ничек кенәм Белмәдем икән Dünyalar gizdim, zor yollar geçti Çakırdı mine senin kızları Senin ismini min bilmiydim Seni sağındım, seni özledim Bugün sen meni karşıma geldin Men de bit seni özledim dedim Men de bit seni sağındım dedim Aylarda yürüdüm sen kaydaydın Men de bit seni sağındım dedim Aylarda yürüdüm sen kaydaydın Men de bit seni sağındım dedim Aylarda yürüdüm sen kaydaydın Aylarda yürüdüm sen kaydaydın Adel Sharapov. İşinizde motor jırladınız. Jırlarında motor sayılgansız. Mene özünüzün yüzünüzge, özünüzün karakterinize doğru kile. Şuna göre bakaşlaşıp durmayayım. Jırlarınız için sizge her birinizge birer bal. Hazır en ağır vakit ilişki kelib жетті. Siz hazır bir-biringiz için tovuş sayılarga teyiş. Oyun tertibi boyunca özünüz için tovuş sayılarga yaramay. Bir tovuş, bir bal. Şuna göre dostlar, ızak uylap durmayız, gittik tovuş sayılarga, әліге reklama bizning bilan qolingiz. Жырлау тапшыру ақырына да якынлашып бара. Нәтиже ясарга кирәк. Җиңүчене билгеләргә кирәк. Хәзер мин балалар белән таныштырып үтәм. Әлеге вакытта Динарда 4 бал. Гүлшабабыз! Айгөл 7 бал. Адель 4 бал. Килеп җитте минем тавыш. Минем тавыш 3 бал. Ызак уйлап тормыйм, башыгызны катырмыйм. Мин һәр берегезгә берәр бал бирәм. Һәм нәтиҗә ясап
Динар 5 балл, Айгел 8 балл, Адель 5 балл, һәм җырлау тапшыруының лидер җиңүчесе Айгел Мулахметова. Айгел, biz сиңа җырлау тапшыруыннан үзебезнең сертификатны бирәбез. Җырлау музыкаль шоу җиңүчесенә ТМТV телеканалыннан махсус бүләк. Башкаручының җырын видеога төшереп телеканалда күрсәтү. Достым, әфәрин, күрсәтәбез. Кил мондара, кил куртма. Кәефләр ничек, ниләр кичерәсең бүгенге минутта? Keyiflerin gibi anlatılmazlık hislerim. Җиңәм дип килдеңме, әллә уйламаган идеңме? Nişek bu saçlar bu. Барыбер җиңгәч кәеф бар бит. Кәеф бар. Без бүген беркемне дә якламадык. Әле элекке без әле кызларны аерым яклый идем, мен җырларны 2 тапкыр уйнап торайым. Бүген менә күреп торасыз. Мин беркемне дә якламадым. Айгел, син үзең эшләп, үзең уйлап алдың бу сертификатны. Кул чабабыз! Егетләр, килегез. Минем сезгә дә бүләк бар. Һәм инде икенче спонсорыбыз сезгә бүләкләр алып килде. Ива Мебель спонсоры. Талдан ясалган нык һәм эксклюзив кул эшләнмәләре Ива Мебель фабрикасында. Ива Мебель. Экологик чиста продукт һәм кабатланмас дизайн. Фабрика адресы Балташ районы, Янгул авылы. Җырлау музыкаль шоу катнашучысына Ива Мебель талдан үрелгән иҗи газлары фабрикасыннан бүләк. Егетләр, кызлар, сез миңа бүген айрыуча ошадыгыз. Барыгыз да мотор җырладыгыз, мотор уйнадыгыз. Шул арада үзебезнең төп спонсорыбыз белән тагын бер кат танышып үтик. Безнең спонсорыбыз Жужу рестораны. Ул Казанның уникаль ретро площадкасы. Кич монда иң кызыгы башына. Тыелгысыз уен-көлке, дискотека, тематик вечеринкалар һәм күңелгә хуш танышулар. Иң мөһиме тәмле эчемлек, ашамлыклар. 24 сәгатьлек кайф Жужу барда. Корсын, 1-нче этаж. Күбрәк информацияны ВКонтакте официаль төркемендә, Instagram аккаунтында һәм Корсын сайтында карый аласыз. Бу җырны мин сезнең өчен башкарам. Көннәшәм сине кышларда. Кышкы буранга уралы, киләсен килә-килә, алсу бит алмаларыңнан, кар бөртекләре. Бергәләп, көнләшәм сине кышларда, карларында көнләшәм, бар бураннарда айдылыйм, бер көн сине күрмәсәм. Көнләшәм сине кышларда, карларында көнләшәм, бар бураннарда айдылыйм, бер көн сине күрмәсәм. Керфекләреңне кагасын, гүя кыш канаты, сине кайчан очраттым да, гомерлеккә яраттым. Көнләшәм сине кышларда, барларында көнләшәм, бар бураннарда айдылыйм, бер көн сине күрмәсәм. Көнләшәм сине кышларда, карларында көнләшәм, бар бураннарда айдылыйм, бер көн сине күрмәсәм. Дуслар, әгәр дә сезнең дә катнашасыгыз килсә, безнең җырлау көйләп, безнең экранда электрон адрес язылган. Шул адреска Audi фотосурәтләрегезне җибәрегез. Көтеп калын! Куллар кулда, уйлар уйда, эзләрбез янәшә, бер кемгә дә бирмим сине, быел кышта ярәшәм. Бергәләп, көнләшәм сине кышларда, карларында көнләшәм, бар бураннарда айдылыйм, бер көн сине күрмәсәм.
Gülleşem seni kışlarına, karlarında gülleşem. Var vuranları day dolayım, bir gün seni görmesem. Eğer min aşulanam, jırla okkiga kilmesem. Gülleşem seni kışlarına, karlarında gülleşem. Var vuranları day dolayım, vay gülne min görmesem. Gülleşem seni kışlarına, karlarında gülleşem. Aşulanı bildim indi, jırla okkiga kilmesem. Aşulanam dostlar, aşulanam, jırla okkiga kilmesem. Jırla okki bir yotalı, kıtıp kala, jırla okki tam jırla. Ey jırla okki,